Что будешь рассказывать? Давай, вперед. Там была такая жирья коса, кардан юрган. Жирья звача гуйкула там. Утрма секла, кышла рот мече. Кай бладан кышла, кай дымжит мече. Язгы айлары, апрель майлары, бик матур сылы, атакан таңнары. Урман шаулабы, кышлар сайрабы, күкләр күкрәбе, яңгыр аннары. Күйіну күн сайын күйяш тұрғыда. Аннан сынтағын түшкән чүктіндә жүз үкі тұныш, үріп тәмлі түш. Уяныр әлі, тұқта, үтсен күш. Спасибо, молодец.